MTV. Жырла оки. Кызыклы уйыннар, талантлы уйынчылар һәм сезгә таныш алып баручы Рифат Зарипов. ТМТВ телеканалының иң рейтинглы тапшыруы Жырла оки. Сезнең экраннарда. Карамый калмагыз. ТМТВ. Мусульман йылалары буенча туй. Корсында хәләл меню. Йыласына туры китереп зал бизәү. Туй банкетына заказ бергәндә яңа өйләнүчеләр өчен номер бүләккә. Тулырак мәгълүмат 279 32 22 номеры буенча.